Миңнегөл әби Шәрәпованың Нариманны ташлап китүенә 20 еллап, бөтенләйгә түгел, җәйләрен байтак яшьтәшләре кебек үк гомер иткән нигезенә кайта, авыл көннәренең берсендә калдырмый. Яратабыз шул, яратканга кайтып шулай. Авылдашларны күрәбез, кунаклар күрәбез. Чараның төп оештыручысы Рифкат Фәрдиев, 75-нче яше белән баручы авыл патриотының туган җирен яшәтү өчен башкарган эше санап бетерерлек түгел. Соңгы 17 ел рәттән бөтен авылдашларын бергә җыеп авыл көне уздыра. Мин авыл кеше ясады. Мин сәләсен авылга барачам. Мин авыл малае. Авыл мине тәртип кәләтсе. Авыл мине кеше ясады. Әни шәп шулай булгач мин авылга ынтыгатыз. Кайчандыр авыл мәктәбе урнашкан түгәрәк аланда нариманлылар, аларның балалары, оныклары учак өстендә уха, казында пылау пешә, янәшәдә шашлык кыза. Мәйдан гөр килә, уенчы кисеп алу, капчык сугышы, шүлмәк вату, йомырка кабып йөгерү, шат йөзле нариманлылар, күрше авыл халкы барысы да уеннар белән мәшгуль. Сәүдә нокталары балалар өчен батут эшли. Якташыбыз Фәрдиев Рифкат абый. Аларга инде без рәхмәтлебез, бөтен авыл халкы исеменнән, үземнең исемнән рәхмәт җиткерәсе килә. Мәйданда җыр бию бердә тынмый. Авылның зур бәйрәмендә бер юлы Татарстанның танылган 5 артисты чыгыш ясый. Илназ Бах Нариманда үз кеше, Фәрдиев оештырган шундый бәйрәмнәрдә 8нче ел рәттән катнашуы. Беренче тапкыр инде без аның шу менә туган көннән кайту белән башланып китте әлеге эшләр. Шунда ул миңа үзе әйтте: "Алла бирсә, Алла теләсә, мин сине сабан туяп кайтам" дип. Бик рәхмәтле. Теге улда миңа хыянат итмәм, мин дә аңа хыянат итмим дигән шикелле бер-беребезгә инде шундый кешелек ышаныч бар. Үз авылларына читтә яшәсәләр дә нариманлылар бик тату. Ринат Мингатин да Рифкат абыйсы кебек үк туган җирен бик ярата. Үзебезнең өлешне кертергә тырышабыз инде. Рәхмәт инде оештыручы Рифкат абыйларга, конечно, булмаса, мондый нәрсә булмаса. Бәйрәм милли көрәшсез узамыни. Көрәш келәме бер генә дә буш тормады. Үсмер малайлар башлаган бәйгене олпат гәүдәле ир-атлар тәмамлады. Бәйрәмнең төп призы тәкә, нәсел җипләре яңа Әлмәттән булган Алмаз Мустафин җилкәсендә. Көндәшләр, кешеләр, җиңел булмый. Җиңел генә җиңеп. Нариман районындагы иң кече авыл. Заманында 60 хуҗалык булган торак пунктта кышын бер кеше яши. Җәйләрен 20ләп өйнең тәрәзәләрендә утлар кабына. Халык авылның торгызылуына өметләнә. Фәрдиевлар һәм аның кебек туган якларын эзләп яратучылар булганда, Нариман юкка чыкмас шәт. Ул хакта алдагы программаларыбызда. Резида Гинеева, Тимур Новиков, Гөлназ Хәсәншина, Нурлат хәбәрләре. Тирләп төшеп монча керсәм, баңы тәннәрмә сөртәм, аның файдасын беләм.